Эфирда атна яңалыклары, студияда Әлфина Хуҗина, исәнмесез? Акчаны нәрсәгә тотырга халык үзе хәл итә. Районда үзара салым программасы ничек эшли? Мәгариф идарәсендә яңа җитәкче, алга планнары нинди? Шулай ук бүгенге чыгарылышта Чулман елгасына 27 мең шүгә балыгы чыгарылган. Елга трамвайы быел үз маршруты буенча йөрүдән туктады. Хәзер яңалыклар турында тулырак. Авыл җирлегендә яшәүчеләр акчаны нәрсәгә тотуны үзләре хәл итә. Кагыйдә буларак паркларны һәм балалар мәйданчыкларын төзекләндерәләр, юлларны һәм күперләрне ремонтлыйлар, су һәм яктырту челтәрләрен яңарталар. Шулай ук авылның башка ихтиҗларын төзекләндерәләр. Сүз Татарстанда 2013 елдан бирле гамәлдә булган гражданнарның үзара салым программасы турында бара. Үзара салымда җыелган һәр сум өчен хөкүмәт тагын 4 сум бүлеп бирә. Без Алабуга районының иң ерак авылында Иске Күклек кунакчылыгы белән танылган бердән-бер Мари авылы. Биредә авыл туризмын үстерәләр, авыл төзек, матур, уңайлы һәм чиста. Халык та туган авылларының заманча булуын тели. Шуңа да үзара салым республика программасында ел сайын актив катнашалар. Самообложение, когда в первый год это было. Беренче елны кешеләр аңламый иде. Үзем дә аңлап бетерә алмадым. Ул вакытта 100 сум җыйдык. Аннары без аңлый башладык. Шуннан да 1 сумга 4 сум өстәп бирәләр. Без ел сайын хәл итә алырлык эшләрне сайладык. Бездә хуҗалыклар юк, халыктан җыелган салымнар гына бар. Шуңа күрә үзара салым ул зур ярдәм. Раньше мы мучились с водой, постоянные прорывы. И так у нас никогда вода не текла. Татьяна Шулганова безгә краннан су агуын күрсәтә. Бәхет өчен тагын нәрсә кирәк? Без хәзер шәһәрнекеннән ким яшәмибез. Хәзер бездә дә бөтен уңайлыклар бар дип сөенә ул. Мы каждый год участвуем. Без ел сайын катнашабыз. Без ел сайын вакытында акчасын бирәбез һәм без башкарылган эшләрдән канәгать. Бездә узган ел су үткәрдек. Без моңа бик шат. Бездә су бик акрын ага иде. Татьяна Шулганова яши торган урамга гражданнарның үзара салым программасы буенча су торбалары кертелгән. Әйтергә кирәк, программа 7нче елын эшли. Референдумда җыелган һәр сумга республика тагын 4 сум өсти. Мы за эти годы много задач сделали. Бу программа акчасына су скважина бұрауладық. Әлеге территория буенча төзекләндерү эшләре башкарылды. Шулай ук юлның бер өлешен төзәттек. Соңгы 25 ел эчендә беренче тапкыр су үткәргечне ремонтладык. 540 метр су үткәргеч торбаларын яңарттык. Быел 500 сум җыярга килешендек. Билгеле булганча, авыл халкы әлеге акчаларны кая тотарга кирәклеген үзләре хәл итә. Авыл халкы белән сөйләшкәннән соң да авыл проблемаларын дөрестән дә бергәләп хәл итүләре аңлашылды. У нас уже который год уже эта программа идет. Бездә инде берничә ел бу программа эшләп килә. Халык ирекле рәвештә тапшыра. Хәтта сумманы үзләре дә тәкъдим итә. Кайчагында башлык 200 сум ди, авыл кешеләре арттырыбрак җыйг диләр. Обязательно. Каждый год платим. Һичшиксез катнашабыз. Күрәсез, парк бар, су башнясын ясадылар. На следующий год мы планируем также продолжение. Киләсе елга без су үткәргечне ремонтларга планлаштырабыз. Без 500 сум җыябыз. 130 мең сумлап акча җыела. Бу мәктәп урамы буенча. Бездә бер башнядан 4 авылга су килә. Анда 40-50 еллап су үткәргеч торбалар яңартылмаган. Бары тик алыштырып кына проблеманы хәл итә алабыз. Беренчедән чиста су булачак, икенчедән өзеклекләр азрак булачак. Ел сайын Иске Күклек авыл җирлегендә үзара салым программасында 300дән артык кеше катнаша. Әлфина Хуҗина, Михаил Филатов, атна яңалыклары. Алабуга мәгариф идарәсе башлыгы итеп Елена Терентьева билгеләнде. Искәртеп узабыз, октябрь башында гына Ривал Зарипов үз вазифасыннан китте. Елена Дмитриевна моңа кадәр аның укыту методик эш буенча урынбасары булып эшләгән. Аның гомуми педагогик стажы 30 елдан артык. Шуның 8-е мәгариф идарәсе җитәкчесе урынбасары. Идарәнең яңа җитәкченең киләчәккә планнары нинди? Бу хакта киләсе сюжетта. Алабуга районы укучылары һәм балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр, укытучылар һәм тәрбиячеләр армиясе белән хәзер Елена Терентьева җитәкчелек итәчәк. Ул идарә башлыгы итеп билгеләнде. Елена Дмитриевна бу структурада яңа кеше түгел. Моңа кадәр ул Ривал Зариповның уң кулы иде. Укыту методик эш мәсьәләләре буенча кураторлык итте. Без яңа җитәкчелекнең планнары белән кызыксындык. Самое главное – это активизировать работу по повышению Иң качества. мөһиме билем бирүнең сыйфатын арттыру буенча эшне активлаштыру. Укучыларның белемнәрен тулы күренешен тәэмин итәргә кирәк. Укучыларның бөтен Рәсәй олимпиадасында да уңышлы катнашу өчен укучыларны максатчан һәм сыйфатлы әзерләү эшен дәвам итәргә. Педагогик һәм җитәкче хезмәткәрләренең кадрлар потенциалын үстерү өчен оештыру. Өстәмә белем бирү хезмәтләренең эштәлеген яңарту, спектрын киңәйтү, техник һәм табигый фәнни юнәлештәге берләшмәләрдә балаларны кулачлауны арттыру буенча эшне активлаштырырга кирәк.
Tağın bir mühim burç bilim беру учрежденияларын ремонтлауны оештыру. Бүген Алабуга районында 23 мәктәп, 43 балалар бакчасы һәм 7 өстәмә белем беру учреждениесе бар. 9-я школа у нас вошла в капитальный ремонт согласно республиканской 21 елга капиталь ремонт республика программасына безнең 9-нчы мәктәп керде. Моның өчен республика бюджетыннан 60 миллион сум акча бүленеп бирелә. Моннан тыш үсеш ноктасы программасын гамәлгә ашыру буенча авыл җирлегендә 3 мәгариф учреждениесе кергән. Бу Костениева орта мәктәбе, Иске Юраш, Бехтерев орта мәктәбе. Аларда материал техник базасын яңарту эшләре алып барылачак. 9-нчы номерлы мәктәптә капиталь ремонтны күптән көтәләр. Быел мәктәп ачылуга 30 ел тула. Әйдәгез бинаның тышкы ягын карыйк. Мәктәп директоры Валентина Скатар безнең төшерү төркеменә бинаны урам яктан күрсәтә. Мәйданы зур 10 000 квадрат метр. Бинаның кирпечләре коела башлаган. В течение 30 лет ни одного раза не было. Без моңа кадәр бинаны үз акчабыз хисабына ремонтлап килдек. Бу нигездә эчке яктан буяп чыгу гына инде. Фасадны ремонтлау, түбәнне ремонтлау таләп ителә. Эчке яктан электр шелтәрләрен алыштыру һәм җылыту да бик кирәк. Шулай ук капремонт кысаларында биредә тәрәзәләрне алыштыру планлаштырыла. Тәрәзәләр инде бик нык таушалган. Моннан тыш түбәдән су ага, димәк, түшәм һәм диварларны ремонтлау да кирәк. Шулай итеп, биредә 2021 елда белем бирү объектларын капиталь ремонтлау республика программасы кысаларында төзү, ремонт эшләре башлануын түземсезлек белән көтәләр. Әлфина Хуҗина, Ринат Гениятов, Атна яңалыклары. Алабугада хастаханәдән тыш пневмония авыру очраклары күбәйгән. Ә менә коронавирус белән авыручылар соңгы атнада теркәлмәде дип хәбәр ителәр Рәсәй кулланучылары күзәтү идарәсендә. Әйтик, быелның 9 аенда хастаханәдән тыш пневмония белән авыручылар саны 2,5 тапкырга арткан. Барлыгы 259 очрак теркәлгән. Бу хакта коронавирус йогышын профилактикалау буенча штабта сөйләштеләр. Соңгы атнада Алабуга районында коронавирус инфекциясы белән авыручыларның очраклары теркәлмәгән. Әмма агымдагы елның 9 аенда хастаханәдән тыш пневмония белән авыручылар саны 2,5 тапкырга арткан. Алабуга районы буенча 259 очрак теркәлгән. Бу хакта коронавирус йогышын искәртү буенча штабта хәбәр иттеләр. Роспотребнадзор чит илләрдән килгән кешеләрне контрольдә тотуны көчәйтте. Кагыйдә буенча чит илдән килгән һәр кеше 3-5 көн дәвамында лаборатор тикшерүне узарга тиеш. Кагыйдә бозган өчен штраф яный. Кулланучылар хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәте тарафыннан чит илдән кайткан һәм тикшерүләр узмаган кешеләргә карата 4 беркетмә төзелде. Узган атнада Алабуга Роспотребнадзор тарафыннан 28 объектка тикшерү үткәрелде. Сәүдә нокталары, социаль объектлар, мәктәпләр һәм бакчалар тикшерелде. Шуларның 7сендә закон бозу очраклары ачыкланды. Бер беркетмә дезинфекция кагыйдәләрен бозган өчен язылды. Күпчелек очракта дезинфекция чараларына инструкциялар куелмаган, кирәкле документлар юк, бүлмәләрне җыештыру графигы бозыла дип хәбәр ителә Роспотребнадзорда. Минем бүген беренче очракта балык булмаган балаларның ата-аналарына мөрәҗәгать итәсем килә. Хөрмәтле шәһәрдәшләр, без инде барыбызда маска кияргә кирәк икәнен истә тотабыз, әмма ләкин кайбер чакны үзебезнең балалар турында онытабыз икән. Чөнки балалардан шир күчми, балаларга шир юкмый дигән фикерләр дә бар. Бу фикерләр дөрес түгел. Балалар ширләмәсә дә алар сез ширне өйгә алып кайтырга, үзләренең өлкән туганнарына күчерергә мөмкин. Шуңа без сезне бик сорыйбыз, балалар автобусларда, магазинга барганда, башка җәмәгать урыннарында булганда һәр вакыт маскада булсыннар һәм ата-аналарны сорыйбыз, балаларны тикшерсеннәр, үзләре белән маска алганнар микән, юк микән, үзләре контрольдә тотсыннар иде. Авырулар саны арту шартларында санитар кагыйдәләрнең үтәлешен һәм санитария эпидемияләргә каршы чараларның үтәлешен контрольдә тоту көчәйтеләчәк. Исегезгә төшерәбез, җәмәгать урыннарында битлек киеп йөрү үз сәламәтлегенең һәм тирә-юньдәгеләрнең сәламәтлеген саклау максатыннан оештырыла. Шулман елгасына 27 000 шөгә балыгы чыгарылган. Балык чыгару Кызыл Чишмә дамбасын төзекләндерү барышында елга экосистемасына китерелгән зыянны капларга тиеш. Балык төрен һәм санын ихтиологлар билгеләгән. Билгеләп үтик, шөгә Татарстанның Кызыл китабына кертелгән һәм сирәк очрый торган төр булып санала. Шулманга җибәрелгән балыкларны Минзәлә районының Дереевка балык хуҗалыгында үстерәләр. Алар 4 айдан 5 айга кадәр инде. Балыкның уртача күләме 12 см тәшкил итә, ә гомум авырлыгы 270 кг якын иде. Белгечләр билгеләп үткәнчә, балыкларның 70% исән калачак һәм нәсел бирәчәк. Елга трамвайы быел үз маршруты буенча йөрүдән туктады. Соңгы рейс бу атнада булды.
Esingizga tushiramiz, bu yil Alabug'alar uchun populyar Yilg'a marshrути to'liq ishini ishlamadi. Shulman yo'lida tuzilish ishlari bor sababli Yilg'a tramvayi Alabug'a yo'lina kela olmadi. Transport prishali uchun o'rin bildirgandagina problemani avgust oyida hal etdilar. Shulay uq 8 oktyabrda Alabug'a so'nggi turistik teploxod keldi. Ammo Shulman bo'yicha navigatsiya Tuban Gamagesida shluz yopilishi bilan 10 noyabrda tamomlanacak. Alabug'a yo'llarida bog'lar ravishindagi plastik figuralar o'rnashtirildi. Buning uchun 3 jayavlilar keshuvi saylangan. Eskartik shaharda Super Zebra proyekti start oldi. Ул игътибар балалар акциясы кысаларында уздырыла. Super Zebra Barcha yoshlar yuzaga ham birdam Rossiyaning Yosh gvardiyasi butun Rossiya ijtimoiy uyushmasining o'rtaq proyekti. Buning uchun 80 ming so'mdan ortiq grant berilgan. Bu o'xshalarga yoqtiliqni shog'ildiruvchi elementlar bilan 6 plastik figura yasalgan. Bu sinlar kishi tuslari yordamida mashina yurtishlarining ig'tiborini jalb etarga yordam etishak. Kishi maketlarini 3 jayavlilar keshuvina o'rnashtirdilar. Bolalar maketlarini tuzishlar o'rami bo'yicha o'rnashgan 3-maktab yonida, Nevchilar prospekti bo'yicha o'rnashgan McDonald's yonida ham Tinchlik prospekti adresi bo'yicha o'rnashgan Uzak bozor jayavlilar keshuvida ko'rarga bo'ladi. Bu o'rinlar aliga uchastiklarda mashina harakatining tig'iz bo'luvi, yo'l harakati iminligi, yo'l transport harakatlari soni ko'p bo'luvi bilan beri ravishda saylanildi. Avlorada birinchi kanalda ko'rsatila turgan Mo'jizalar qiri tomosasining bu atnadagi chiqarilishi Tatarcha o'zda. Birida Tatariston delegatsiyasi qatnashdi. Topshiriqning temasi Taysirning 100 yilligina bag'ishlanadi. Shulungaydan studiya Qozonning tub istarikli o'rinlari Qul Sharif mechiti ham Suyinbeka manarasi suratlangan Tatariston milliy simvolikasi bilan bezalgan. Aylanishi barabanga Tatar milliy rizqlari qo'yilgan edi. Tomoshachilar uchun muzikal nomerni Almatning Neftchi madaniyat yurti direktori Valeriy Samatov ham solistka Lyudmila Kuvshinova boshqardi. Programmada shulay Rossiyaning otqazangan artisti, Tataristonning xalq artisti Georgiy Ibushev qatnashdi. Yilning har fasli o'zincha motor, ammo yumartligi, turli tuslarga boyligi, nindidir sihriy tortug'ishi bo'yicha ko'zni bir ni bilanda tinglarlik tugul. Bu yilgi qish bizni o'zining motorligi ham jilisi bilan suyundirdi. O'zi jilli, quyoshli, quri motor kunlar o'ramga, parkka, o'rmon qirlarga tabiat qushog'ini chaqirib turdi. Kirashin qardoshlarimiz bu otnada Piqiro bayramlarini belgilab o'tdi. 14 oktyabrda xalq kalendari bo'yicha kun kuzga qishqa ko'cha, ajirga birinchi qor yota. Bu kunga qarab kelasi qishni nindi bo'lashag'ini belgilaganlar. Misolga bir necha sinamish. Piqiro nindi qish shunday. Tushga qadar kuz, tushdan so'ng indi qish. Ağaçlar bu kunni yalang'ash bo'lsa, qish jili bo'lashaq. Yaproqlar bo'lsa, solqinlar kut. Agar bu kunni qor yo'q ekan, qor dekabrdagina yog'a. KFUning ekologiya ham tabiatni foydalanish instituti bilgichlari kuzning qori kunlarini tamomlanuvini bildirdi. Endi ertagidan so'ng respublikada temperatura tushishi ham yog'im tushumlar farazlayolar. Endi kunlar nindigina bo'lmasin, ko'ngil tinchligini yo'qotmasqa kerak. Tabiatda nashar xavotirishi yo'q. Yanashadagi kurshilarimizga, do'stlarimizga yoqimliroq bo'ling. Men Alfina Xo'jina sizning bilan kelasi uchrashuvlarga qadar sog' bo'lasham. Kunlaringiz xayrli bo'lsin. Прогноз погоды на 18 октября. В Елабуге воскресенье будет пасмурно, без осадков. Днем температура составит плюс 7 градусов, ночью плюс 9. Уважаемые елабужане, вы можете записаться на прием к специалисту пенсионного фонда на удобное для вас время по телефонам 074 796 70 или на сайте www.pfrf.ru. Пришло время менять резину. Но только в этот раз все будет быстрее и проще, чем обычно. Экономь свое время с интернет-магазином «Колеса даром». Все шины, диски и автотовары в одном месте. колесадаром.ру. Город Елабуга, проспект Нефтяников, дом 4. Телефон 8 987 238 51 11. Что значит 100 лет?
Столетнее дерево. Столетие ТССР. Столетняя Новая Кама. В течение века газета всегда была верной спутницей елабужских семей, другом каждого жителя района, потому что Новая Кама всегда рассказывает о самом полезном. Новости, советы, эксклюзивные интервью, ТВ-программа, объявления. Прикоснись к истории и ты. Подпишись на первую газету города.